Чәшне алдырырга килгәне. Бу хезмәттән 1 октябрьдән һәр өлкән кеше ташламалы рәвештә файдалана алачак. Моның өчен пенсионер таныклыгы гына кирәк. Аяк киеме ремонтлау, чәч алдыру кайбер салоннарда бушлай. Безнең булай да була скидкалар. 150 сум пенсионерларга. 1 октябрьдән 3 октябрьгә хәтле безнең 9-дан 12 хәтле бушка кистерәбез чәчне. Моннан тыш зоопаркка сәяхәт һәм 1-ннән 6 октябрьгә кадәр муниципаль музейларга керү бушлай. Өлкәннәр өчен 1 октябрь көнне кайбер мунчалар да түләүсез. Казанда 5, 9, 10 һәм 12 номерлы мунчалар. Өлкәннәр бу чорны түземсезләнеп көткән. Курчак театрына барасым килә. Элдермештән Әлмәндәр карарга һәм дә инде зоопаркка барасым килә. На концерты тоже с удовольствием пойдем. Возьмем своих подружек, пенсионеров. Өлкәннәргә бераз булса да игътибар булса, күңелләре күтәрелә бит инде ул кешенең. Йөзү, футбол, бильярд, җирле сәнгать мәктәпләрендә концертлар. Толырак программа белән экранда күрсәтелгән номерлар буенча шалтыратып танышырга була. Пандемия сәбәпле катнашучылар саны чикле. Хроник авырулар белән авырый торган өлкән 65 яшьтән узган кешеләр, аларга идә сакланып, идәгенә торырга инде һәм инде чыгалар икән медицина ниндидер оешмаларына. Өлкәннәр 10 көнлегендә табиблар ялгыз пенсионерларның өенә килеп хезмәт күрсәтәчәк. Андыйлар Татарстанда 15 меңгә якын. Өлкән буын федераль проекты гериатрия ярдәмен үстерүне күздә тота. Республиканың 29 муниципаль берәмлегендә быел 51 шундый кабинет ачыла. Нинди рисклар бар, нинди профилактика кирәк ясарга иде. Пациентлар белән без 50 минут сөйләшәбез, давалыйбыз, диагностика ясыйбыз. Өлкәннәрнең алтын көзе традицион рәвештә Балкыш республика күләм фестиваленең гала концерты белән тамамланачак. Ел сайын әлеге фестиваль 20 меңгә якын үз эшчән ветеранны бер сәхнәгә җыя. Быел әлеге фестивальнең сайлап алу турлары онлайн форматта узды. Ә инде 5 октябрь көндезге сагать 12-дә менә шушы Ленин мәдәният сараенда 72 сәгатьлек офлайн концерт узачак. Анда Казаннан һәм республиканың 17 районыннан иҗади коллективлар чыгыш ясаячак. Концертлар залына керү исә чакыру билетлары буенча. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы.